Бүгін 30 август, 22 еллік бұл күнні Татарстан һәм бәлки татар халқы язмышы үшін хәлиткеч документ кабул ителә. 1990 елда Югары Советыбыз татар халкының һәм республика халкының үз билгеләнүенә хокукын тормышка ашырып, Татарстанның дәүләт суверенлыгын игълан итә. Киләсе берничә тапшыруда біз декларация турында сөйләрбез. Бу кешеләр хәзер төрле эштә эшли, кайберәүләре гомумән инде башка кыйтгаларда гомер итә. Ләкин аларның һәр кайсысы 90 елның 30 августында Ирек мәйданында иделәр. СССР төзелә башлаганнан бирле Татарстанның көрәше туктамады. Үзенең статусын автономный республикадан союздаш республикага күтәрү. Татарча сөйләшә башласалар да никалякай по-своему дип әйтү берни тормыйдыр ул заманда. Татарлар башта татар иҗтимагый үзәге һәм башка оешмалар төзеп, көчле милли хәрәкәт булдырдылар. Һәм шул хәрәкәтнең нәтиҗәсе буларак кына без бу декларациягә барып җиттек. Казан йоклаган. Шаллылар килделәр, ничәдер 100 кеше алып килделәр. Менә 22 ел үтте инде хәзер. Декларацияны кабул итәргә омтылу, дәүләтчелегебезне торгызу, ул халкыбызның тарихи хәтеренә нигезләнгән. Монысы иң беренче. Чөнки без дәүләтле халык, дәүләти халык. 1000 еллар буенча дәүләт тотып яшәгән халык. Һәм ул тарихны халыкның хәтерендә сакланган. 1990 елның 12 июнендә Россия Совет Федератив Социалистик Республикасы РСФСР дәүләт суверенлыгы турында декларация кабул итә. Советлар иленең элеккегечә яши алмаячагын Татарстанда да яхшы аңлыйлар. Үзгәрешләр башланган ил зур вакыйгага таба атлый. СССР яңадан төзеләчәк. Ягъни республикалар яңа союз килешүенә кул куярга тиеш. Моңарча автоном булган Татарстанда яңа сәяси вазгыятьтә язмышын хәл итәргә тырыша. Безнең максат СССРга яңа договор нигезендә барлыкка килергә тиешле СССРга мустакил рәвештә керү һәм аның шушы договорга Россия делегациясеннән башка даими рәвештә кул кую. Бердәм тигез хукуклы халыклар бердәмлегенә әверелә алса, ул чакта бүгенге хәлләр Россиядә килеп чыкмый иде, илебез саклана иде. Менә без шуның өчен көрәштек. Менә шуннан килеп чыкты ул декларация дигән, суверенитет дигән сүз. Яңа Советлар Союзының тулы хокуклы союздаш республикасы. Татарстан нәкъ менә шул дәрәҗәгә ирешергә тели. Идел Урал штатлары дәүләтен чак кына булдырмый калган милләт тарихи гаделлек өчен көрәшә. Казаклар, украиннар, үзбәкләр, руслар белән бер тигез дәрәҗәдә союздаш булу. СССРда күп милләтләрнең, төрле милләтләрнең хукуклары төрлечә бүленгән иде. 4 сортка рәсми рәвештә бүленгән иде халыкларның сортлары, категориялары. Кайбер халыкларга союздаш республика статусы алырга ирек бирелгән. Кайберләре автономия республикасы төзи ала, кайберләре автоном өлкә, кайберләре автоном округ. Берничә халыкның берни дә юк. Кырым татарлары мәсәлән, Идел буе немецларның. Безнең идея иде. Татарстанга гына союздаш республика статусы алу түгел, СССРда халыкларның хукукларын тигезләү, сортларга бүлмичә. Шулай итеп Татарстанда суверенлык декларациясының берничә варианты эшләнә. Проектлар саны 6-га җитә. Аларны тикшерү өчен Республика Югары Советында махсус комиссия төзелә. Нәтиҗәдә уртак проект эшләнә. Казанның Ирек мәйданында исә августның соңгы көннәрендә меңләгән халык җыела. Халык кайтып китмәде. Төне буе шунда, кич буе шунда сузыла, сессия сузыла, озакка сузыла. Яңгыр анда салкын манда халык кайтып китми. Куна төне яталар. Бигрәк тә шаллылар. Ничәдер 100 кеше алып килделәр алар. Шундый яу белән килделәр, байраклар белән, мегафоннар белән, шундый кыю җегетләр. Теге бездә яшь бит әле. Яшь бер яктан халык, икенче яктан теге милицияләр белән чылганган күз алларында шул инде тора. Ниндидер куркыныч ниләр дә бар иде инде бәрибер теге ник түгел бит әнә Карабахта, Вильнюстагы, Грузиядагы булган вакыйгаларда шул бер сартыннан берсе барды бит инде. Ирек мәйданында халык тулы иде. Мен шул Ирек мәйданында булган халык арасында булдым. Һәм без ул халыкны оештырып, анда чакырып китердек анда. Һәм үзебезнең депутатларның чыкканын көттек шунда. Алар чыкканчы ук. Провозглашает государственный суверенитет Татарии и преобразует ее
Татарскую Советскую Социалистическую Республику, Республику Татарстан. Суверенлык декларациясына беренче реакция һәм 22 ел узганнан соң аңа карата фикерләр. 3 сентябрьдә татарлар тапшыруында.